Миннән сиңа сәлам тапшыруын Николаевка районы Никулина бистәсендә дә карый башлаганнар. Бүген аннан чираттагы котлау хаты килде. Үзенең матур туган көнен милләттәшебез Ягудин Марат Якуб улы каршылый. Матур гомер бәйрәме белән ихластан яраткан тормыш иптәше Әлфия, кайнанасы Иркия, балалары Гүзәл, Ренат, Алиюшка, килене Алсу, кияве Александр, оныгы Захар котлыйлар. Кадерлем минем, йөрәгемнең иң түрендә олы урын яулап ала алган сөекле тормыш иптәшем. 25 ел инде без бер-беребезгә олы таяныч, нык ышаныч булып, кулга-кул тотынып, гомер сукмагы буйлап атлап киләбез. Шушы дәвердә 3 балабызны дөньяга китереп, иң бәхетле әти-әниләр һәм әби-бабайда була алдык. Мин үземне синең янәшәңдә бар җилләрдән дә ышыкланган итеп сизәм. Чөнки син гомер барышында бер генә тапкырда авырлыклардан куркып, каушап калмадың. Гомере буе без булдырырбыз әле, барысы да әйбәт булачак дип яшәдең. Бүген сине бәйрәмең белән котлап, иң мөһиме яратам дип әйтәсе килә. Көмеш туйга ирешәбез икән. Раббым алтын һәм бриллиант туйларны да күрергә насыплар кылсын. Безнең гаиләбезнең башына кайгылар килә күрмәсендер үк. Куйган бар максатларыбызга да ирешә алса идек. Алтын алмам, күзем нуры, иң кадерле, татлысы, язсын Раббым синең белән бергә алда атлысы. Яңа гына әйтерсеңлә без өйләнешкән идек. Әби-бабай булырга да җаныкаем өлгердек. Котлы булсын туган көнең. Бәхетле булып яшә. Гомер буе синең белән булырмын мин янәшә. Яраткан әтиебез, бабакайыбыз. Без дә сине матур туган көнең белән котлыйбыз. Сиңа бар кылган изгелекләрең өчен рәхмәт укыйбыз. Балаларың буларак, киләчәктә дә сине тик шатландырып, йөзеңә кызыллык китермичә яшәргә ышандырабыз. Әтиебез каршы ала туган көнен бит бүген. Гомер буе аяз булсын баш очымдагы күгең. Әткәйләрнең иң олысы, син бит иң кадерлесе. Балаларын рәхмәт укый, башын иеп өчесе. Бәхетле бул, авырлыклар юлыңда очрамасын. Бәла-хаза, кайгы-хәсрәт язмышында булмасын. Кадерле Марат Якубович, без дә гаиләгезнең бар теләкләренә кушылабыз һәм бүләккә матур җыр юллыйбыз. Yazın, kışın, kışın,
барсақ иде келеберге, йөрәкләрне йөрәкләргә бәйләп, үзебезне алмый күзләрдән, һәр вакытта олы максатларга барсак иде бер күзләрдән. Син тугансың җиргә бәхет өчен, күктә ул икән йолдыз кабынгандыр, шул